Кичкенә генә авылны хәтерләткән Соба районы майданчыгы ерактан ук кунакларны үзенә чакыра. Аның үз миллилеге, чисталыгы, яме бар. Бистәдә яшәүче татарлар гына түгел, төрле милләт халкы да бу көнне сагынып көтеп ала. Сабантуйлар белән исәнлек, саулык, елларга тынычлык бирсен Алла бирсә. Шулай булсын. Һәрберебездә бәрәкәтле еллар, яңгырлар яусын. Игеннәр мол булып. Ошыймы сезгә Сабантуйлар? Бик ошый. Мин елда монда булам. Безнең район Дәрвишләр бистәсе Сабан туенда 4нче ел эшли. Шәһәр халкына мәдәният хезмәткәрләре, оешма, предприятиелар, бай күргәзмә, сәүдә рәтләре әзерләгән. Татарстан Республикасы премьер-министрының беренче урынбасары Рөстәм Нигъмәтуллин, Совет районы башлыгы Роман Фатхетдинов һәм башка мәртәбәле кунакларны Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов каршы алып озатып йөрде. Кул тегермәне белән он тарттыру, чалгы таптау, мунча себеркесе бәйләү, каз канаты сыздыру, йон йөгерләү, шәл бәйләү, тукмаш кисүне күреп кенә түгел, үзеңә дә эшләп карарга мөмкинлек тудырылган иде. Башка еллардан аермалы буларак, быел нокталарның күпчелеген мастер-класслар тәшкил итте. Быел Казан Сабан туена без җыр бию белән генә түгел, мәдәният бүлеге буларак без инде быел күбрәк басым ясадык, милли орнаментлар төшерелгән төрле мастер-класслар күрсәтеп, кешегә услуга күрсәтергә, хезмәт күрсәтергә. Менә монда безнең инде бүген 12 нокта эшли, алар барсы да төрле. Менә тәлинкәгә орнаментлар төшерәләр, милли бизәкләр, тәлинкәне үзләре белән алып кайтып китәләр. Сыбызгылар ясыйлар, алкалар, төрле брошкалар. Нинди кулдан эшләнмәләр бар, барсында без инде эшләргә тырышабыз, аны алдан өйрәндек. Һәм алар яңадан бер ассызыклап үтәм, алар барсы да милли орнаментлар белән, милли бизәкләр белән. Күбрәк гармон, баян, тальян алып килергә тырыштык. Кешене, халыкны, Казан халкын, кайткан кунакларны безнең милли татар мөхитенә кертәсебез килде. Бөтен хыялыбыз шул, һәм менә мин уйлыйм, безнең бу барып чыкты, чөнки безнең үзебезнең менә шу Сабалар эшли торган җирдә халык кайнап тора, гөш килеп. Һәм иң кызыгы шунсы, шәһәр кешесе гади сатып алырга гына килми. Алар менә киләләр дә куллары белән үзләре эшләп, әйтик шушы тәлинкәне, бизәкне үзләренә кирәкле төшерәләр, өйрәнәләр һәм истәлеккә алып та кайтып китәләр. Бу бер үк вакытта аларга мастер-класс та була, шул ук вакытта бу алар кулларына тотып эшләргә дә өйрәнәләр бит һәм бүләкле дә булып кайтып китәләр. Теләге булган һәр кемгә сыер саудырып, шунда ук сепаратор белән каймак ясап бирүне дә шәһәр халкы таң калып күзәтте. Бу шөгыль аеруча балаларга кызыклы. Өлкәннәр Сабалылар майданчыгын милли, үзебезчә булганы өчен үз итә. Лыйлар матур, бийләр, үземдә бийлем әле. Мәдәм 85-дә биеп кайтым дип, Алланың рәхмәте яусын. Ходай Тәгалә барчасына моны киенгәннәр. Милли киемнәрдән киенгән райондаш егетләр кызларның һәр хәрәкәтендә, үз-үзен тотышында милләтебезнең асылы, гүзәллеге чагылыш таба, яшәешебезгә көч бирә, киләчәккә өмет уята. Сәнгать үзешчәннәре, фольклор ансамбльләре элек-электән калган йолаларны тасвирлап, халыкка бәйрәм рухы таратты. Вот это я понимаю. Так, группа поддержки. Автосалон Черри. Черри амулет. Давайте, группа поддержки. Под ваши группы аплодисменты, поехали. Дождались все-таки, да? Натерпелись. Менә килдек кунакка, Казанны карарга, бик матур җирләр, бик йөридек, Булгарда булдык.
koya bulduk. Hamine Sabantuy'a kildik. Bik şatlı. Biz kurugum Tatar halk tavuş söyleşileri bik bizge kızık değil. Biz Trabzon Ruslar arasında. Ama da prema şunka ne matur şiber kazanın maturluğu iskitkiş. Лесхоз урман хуҗалыгы һәм эшмәкәр Рифкат Шафиков халыкны кыймак белән сыйлады. Су буе сузылган чират бу сыйга сорау күп икәнен дәлилли. Бу бәйрәм олуг мәгънәле, чөнки ул язгы басу эшләренең бетүен генә билгеләп калмыйча, татар халкының хезмәт сөючән, кунакчыл, киң күңелле һәм оста игенчеләр булуын да гәүдәләндерә. Сабан туенда борынгы гореф-гадәт, җыр бию, төрле йола һәм уеннар бер-берсе белән үрелеп бара. Собаллардан ерак түгел Балтач районы делегациясы да эшләде. Җитәкчеләр һәрберсе белән танышканнан соң төп майданга үтте. Halkım ana
Уважаемые татарстанцы, дорогие друзья, сердечно поздравляю вас с замечательным татарским народным праздником Сабантуй. Как символ пробуждения природы, восхваления созидательного труда земледельцев, хлебосольства и гостеприимства нашего народа, бережно передаваясь из поколения в поколение, праздник стал истинным олицетворением наших самобытных обычаев и духовного наследия. Сабантуй гасырлар буенча бик зур, тансык, шатлыклы, күңелләрне рәхәтләндерә торган милли туй булып, бу көнгә кадәр әһәмиятен, халык туйы булу сыйфатын югалтмаган. Киләчәктә дә милли, мәдәни байлык булып яшәр. Biz инде бүгенге көндә Сабар айының күрсәтергә килдек. Менә инде шушындый матур иттереп, матур урында әзерләгәннәр. Бик матур. Но нигәдер үзебезнең күңелгә якын булгангамы, без иң матур әзерләнгән Сабар айына. Менә аннан соң икенче урынны бирәйем Балташ районына. Аннан соң инде тагы калган районнарга. Халыкка ял итү өчен менә шушы әйттереп тырышканнар. Бик матур әзерлек яхшы, бик матур булган. Әсәди бәйтем, Аллаға шükür менә шундай бәйрәмнәр үтә, күңелгә рәхәтләнеп, матурлык күрәбез, кешеләрне күрәбез. Гурланабыз үзебезнең районыбызның иң матур постановка, концертлар, уеннар безнең Сабар районы куйгач, менә без аларны гурланабыз да, рәхәтләнеп, шунда да бәйрәм итәбез, монда да куйбыз. Барлык казанлыларга һәм сабалларга ялкынлы кайнар сәлам, сау сәламәт булыгыз. Бу майданда сабалларның күпме хезмәт тырышлыгы салынган, хәтта махсус урыннарга маллар, тавык чебештә урнаштырылган иде. Бәйрәм безнең өчен елга бер килә торган күңел ачу көннәре генә түгел, узган Сабан туйлар хатирәсе, яңасын көтеп алу хисләре безнең күңелләрдә гомер буе тылсымлы бер көч булып яши. Балалар да, өлкәннәр дә, төрле милләт вәкилләре бергә рәхәтләнеп күңел ачты. Kunaklara hayır işi gelir. Rahatlanıp geçi gelir. Kunaklara hayır işi gelir. Uyalım eytesilerim ile yanadan. Elde yaray küngeli kızları. Beri bizne kurmi kalmağa. İkimiz geldik yanaltımız. İkimiz geldik uzar yolumuz. Oğlum jale tu gelsin ha, gülüm jale tu gelsin ha. Oğlum jale tu gelsin ha, gülüm jale tu gelsin ha. Oğlum gülüm tu gel canım jale tu gelsin ha. Oğlum gülüm tu gel canım jale tu gelsin ha. Oğlum gülüm tu gel canım jale tu gelsin ha. Киянтә белән су ташу, капчык киеп йөгерү, сулы табак эчендә бию, шүлмәк вату бәйрәмдә була торган һәр уенда шәһәр халкы катнашып бүләкле булды. Иң яхшы биючеләр дә ачыкланды. Бу Саба районы безнең ул күрше район атала, без о район белән бик горурланабыз, бик яратабыз. Шуңа күрә без ан мәйданына туктарга булдык. Менә мин бәйрәмнәрдә, биюләрдә катнашым, үземнең көч белән алган бүләкләрем кулымда. Су белән ярышып беренче урын алдым. Һәм имматур биючу дигән беренче урынга чыгып, шушы бүләкләрне алдым. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Мин алар белән дальнейшемдә буду горурланырга. Бик зур рәхмәт сезгә. Безгә бик ошый, бик яхшы. Табигаты да бик матур. Сабан туй игенче механизаторлар, авыл уңганнары халык бәйрәме. Авылдан башка шәһәр дә була алмый. Милли бәйрәмнәребез елдан-ел менә шулай популярлашып, буыннан буынга тапшырылсын иде. Yazda hamal uyları. Yürüre yıllarım. Borulup aradım
yaprak duyulsana yazdı havan uyları. Şakın sayın bağana Bizden yaşayan şırlarga Dildirek zamana Eyde eyde kaya kaya Eyde bari vurma